Көңіл тағын бүлеклер үлеші. Шушы күнлерде радиостанция томашачыны еш жыршы Руслан Кирамеддиновның концертын уздырып, моң еліне саяхат ұйыштырды. Үстеуіне әлігі шорада қатнашушыларға бүлек әзірлеген еді. Оңая болған радио тыңлаушыны бүгін көңілде қонақта болды. Әлфия Кириллова көңілінің туғыры тыңлаушысы тәулік бойына радиосы қошылған. Яраткан радиосынан бүлек алу аның үшін икілетті шатлық, һәм бұл бары тек бәхет елмайуы. Көңіл радиосының рекламасынан инде Руслан Кирамеддиновның концертына барга булдым инде. Кайттым дагы сразу сайтка кирдим. Менә шуна инде мин сорауга җавап бирдим. Нәк шушы концертта турыдан-туры элемтәдә тамашачылар күңелне ишетә. Шул вакытта радио алып баручылары бәйгенең шартларын җиткерә инде. Бары тик күңелнең рәсми сайтына кирип сорауга 25нче булып җавап бирергә генә кирәк була. Кемдер күңел радиосының сайты хакында концертта беренче тапкыр ишетсә, күбесе аны яратып та өлгергән инде. Инде шунысы сөендерә, безнең бик кыска вакыт эчендә сайтыбыз популярлашты, әмма дә ләкин безнең сайтка ошатып, төрле клон сайтлар барлыкка килә һәм безнең радио тыңлаучыларыбызга бар тик бер генә үтенечебез бар. Официаль сайтыбызның адресы ул ko'ngilradio.ru сайты. Бары тик бу адрес буенча кирсәң генә радио алып баручылар белән турыдан-туры чатта аралаша аласың. Көн яңалыклары, кызыклы шәхесләр тормышы белән танышырга мөмкин. Иң мөһиме, радионы онлайн режимда тыңлап була. Гүзәл Шихапова, Радик Гатин, Илназ Тимербаев, яңалыклар.